Салават Закиевич, исәнмесез? Хәерле көн. Безнең мәдәният дөньясында тапшыруына килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иң беренчедән бәйрәмегез белән котлыйбыз. Һәм инде менә сезне тәкъдим иткәндә гел теге әйтеп китәсе килә бөтен регалияларны. Ләкин шулкадәр күп алар Салават Закиевич, шулкадәр узынга китә. Ниндиен әйтсәң дә, ул сезнең турыда дөрес мәгълүмат була. Җыр өлкәсендә дә, спорт өлкәсендә дә, балалар фонды белән эшләү өлкәсендә дә. Иң кадерлесе сезнең өчен кайсысы бүгенге көндә? Иң кадерлесе Салават. Кайсы Салават дип сорамасалар, демәк мин бу тормыштан нәрсәгәдер ирешкән. Шуңа күрә бу регалия ул тарих өчен кирәктер бәлки, языр өчен кирәктер. Беренчедән, әлбәттә, ул күңелләйбер, синең хезмәтеңне күреп, синең хезмәтеңне бәяләп, нәрсә беләндер нигезләп куялар икән, демәк, ансы да кирәк. Ләкин бүгенге көндә сәхнәгә чыгып та, газет журналларда да теге сез әйтмешсез, һәрберсен санап китсәң, аның ул бик күп вакытны ала, һәм кирәге юк. Минем өчен, мин аны теге кабул итәм, кирәге бер, ләкин ул санап тору кирәкме? Менә бүген очраштык, сезнең каршылыгы Салават, шу җитте. Булай кайсы Салават икән, кай вакыт андый сораулар туамы соң? Мин уйлыйм, берсе Салават Юлаев, берсе мин. Күп кенә интервьюлар биргәнегез бар, күп кенә мәгълүмат сезнең турыда. Имеш-мимешләр, гайбәтләр, бу инде гадәти һәм табигый хәл, чөнки сез һәрвакыт игътибар үзәгендә. Ләкин менә барыбер кешенең балачагы һәм аның туган җиреннән, туган ягыннан бит инде барысы да башлана. Белүемчә, сез гади генә бер авылда, гади генә гаиләдә тугансыз. Без алты уйдык. Алты уйдык, шау калдык. Минем өлкән абыем 2 ел элек кенә вафат булды. Но нишләптер, шушы мен 3нче бала булсам да, нишләптер миңа туры килде. Күбрәк иң улысы булырга. Без әнигә ярдәм иттек. Әнине карадык дип әйтсәк тә дөресрәк булыр. Чөнки бер минем аны кичкенә генә, бик кигенә кичкенә генә, шул кичкенә генә хатынга 6 баланы тәрбияләргә туры килде. Тәрбияләде дөрес итеп, шәп иттереп. Улыны улы итү, кешене кеше итү, әти ул әни. Хәзер һәрбер бала тотып әти әнисен судка бирергә может. Һәм җиңә дә судта. Менә бу дөрес хәл түгел. Шуңа күрә безнең Россия күләмендә үзебезнең законнар белән яшәсәк иде. Без бит нишләптер читтән алабыз, без читтән күрәбез. Инде хәзер Европада инде күптән хатын-кыз тәмәке тартуын ташлады. Безнең хатыннар башлады гына әле. Шул. Без 25 елга артта калып барабыз башка илдән. Шуңа күрә соңгы вакытта инде менә безнең Россиядә булган әйтик сәяси чаралар миңа бик каты ошый. Инде ниһаять үзебезнең кем икәнне кычкырып әйтә башладык. Бүтән кешедән дә үзебезнең адреска кычкыртырга дигән сүз түгел бит. Без бит держава, без ярты җир шарын алып торабыз. Шуңа күрә безнең законнар булырга тиеш дип исәпләйм. Ниндидер бер карликовый бер ил безгә тәкъдим итәргә тиеш үзенең сәясәтен. Шуңа күрә бу инде гаиләдән нигә күчү булды? Зур политикага. Гаилә бит ул шул зур сәясәтнең беренче, әгәр дә гаиләдә тәртип була икән, илдә була. Үз гаиләңдә эшли алмаган тәртипне син илдән сорарга хакың юк шулай бит. Шушы әйберләрне бәлки ачыктан-ачык әйтергә кирәктер. Дөреслектә генә, хаклыкта гына җиңеп була бу ямсыз күренешләрне. Миңа охшаган әйберләр дә бик күп, охшамаган әйберләр дә бик күп. Ләкин безнең булай итеп очрашып, яшәп утырганыбыз юк. Зур әңгәмә курып. Шуңа күрә бүген мин нәрсә әйтсәгез дә шуңа риза һәм үземнең һәрбер әйткән сүземә җавап бирергә әзер. Әнигезнең шул тәрбия кагыйдәләрен бүгенге көндә үзегезнең гаиләдә шул кагыйдәләргә тугры булып калдыгызмы?
Менә малайыгыз бар. Беләм, мине горурланасың син Салават аның белән. Мин Рөстәмне Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип атыйм. Чөнки минем кеше кыз белән алар арасында 12-13 яшь ара. Бу барыбер да кеше өмет белән яшәргә тиеш. Өмет Ondan kişi korku bile ümit arasında yaşamak iş. Anın korkunun düşmanlarının naşarlıkın anın şuluk faydası var. Çünkü yani kurmuşya yakşıkla kadar bilmiyor. Naşar kişi bilen şıraşmışya, mesela kılmışya yakşıkının kadrini bilmeysin. Şuna göre ikisi min düşman bile dostun, hele düşman belki kübrek Yardım eti. Yardım magnitudur. Belki kay vakitte en yakın dostuna karaganda düşmanın faydaları. Çünkü senin düşman eken bilesin. Senin artığını söylemesin, onun bilen engame kurmuşsun, onun bilen aşamışsın, içmişsin. Dost bitullarında bile. Ol birden tapır sata. İş ol jite. Şuna göre düşmanlarını ulşaplı bitirip taşırga yaramay. Onlar da öz işini işley. Аларга рәхмәт әйтергә кирәк. Рәхмәт әйтә кирәк. Безнең фондта Савазакич бер матур язма бар. Менә бу студиядә малайыгыз белән бер клип төшергәнек. Әйдәгез шуны карап үтик әле. Азрак шул Рөстәмнең бәләкәй чакларына кайтып килик. Әле генә барда алда иде. Күңел яна иде яшьлектә. Gitmezke be gide mina kartlık. Bu dünyada bin yıl yaşattım. Ömer bulgalendi dönüp dilim. Her mizgilge çıktı bir ölüş. Ten kartaydı күңел bilen canım. Hem jırlarım kaldı eşkiler. Ömer bulgalende telep telep. Her bizgilge çıktı bir ölüş. Ten kartaydı күңел bilen canım. Hem jırlarım kaldı eşkiler. Тагын бер сорау минем өчен бик кызык мәгълүмат булды. Сезнең исемегез белән мәктәпне атаганнар икән. Салават исемле мәктәп бар икән Башкортстанда. Ул сезнең укыган мәктәпме? Юк. Ничек килеп чыкты ул шулай? Белмим, бездә бит ничек дип әйтим икән. Менә шушы мин зинһар үлү күрмәгез, бу үзе турында әйтә икән дип. Min özümü büyük kişi diye hesaplamıyorum. Benim sımak kişiler mengərlegen, bir neçə min, belki milyondur. Barabır da mene biz nendidir büyük kişinin cumhuriyetke, halkka nendidir iş gösterken, özün oyamışa işlegen, is kaldırgan, nendidir açış yasagan kişinin isimin Мәңгеләштерер өчен аның үлгәнен көтәбез. Көтәбез, тик үлмей. Ширләп бетәбез, кайгырып бетәбез. Үлгәч инде ана соң бер 4-5 группа шуңа ябыша инде. Әйдә урамын бирәбез, әйдәгез менә шушы мәдәният сараена яисә мәктәпкә шу исем бирәбез дип. Моны бер кеше уйлап чыгарган безнең районда һәм теге приказ чыгаргач кына миңа китереп бирделәр. Сез ул мәктәпкә барганыгыз бармы соң үзегез? Hele üzünü mektepke kayıtkan yok. Üzünü mektepke barganım yok. Men bittiğinde de şakırsalar baram, kosalar gitem degende şunda üzüme de keregende kerekmegende jemin probleminin көп vakitte yazıp koyam. Nege maşinaga gidip bargan vakitte inege şaltıratırga deyip. Şunu yazıp koymasam şu unutula. Şul halga kelip jettik adam balası. Yeten turgaç da birinci bitinde enege şaltıratırga gerek, hali bilere gerek, isen çağında. Şunu yazıp koyam, unutmasqa deyip. Bu üzüne göre bir mağnesizlik. Şaltıratıp alsam indi, tavuşunu işitsem, ondan bir hayır fatiha alsam, ol mena gil, dua kılıp oturayım indi.
Şunun üçüngüni bu dünyada esen yaşayan samak edip kestem men özümni. Jingileyip gitem nişiktir. Şuna göre Başkırstan'a koytu bik sirek kızganış. Çünkü benim de yartı canım bilen Tatarstan kişisi. Çünkü mında okudum. Benim balalarım mında doğdu. Barabırda men 2 yıl ayırmayım. Mena Başkırstan'da bir, Tatarstan'da bir. Çünkü etim şunda jirlengen toğanlarım, enim şunda yaşay. İne degenden sal Zakiş mena qaytkanda anın qırına ulum mena şul jir big üşüy mena şunu jırlap qına bireli yok mu? Anın gümümen yaratkan jiri var mı? İnenin yaratkan jiri var. Yani nege konsert aldığından söyleyeyim. Jırlayıp yigitlerini jeybalım da edagizlerim ötem bir oyun oynagan samaga alabız. Kim özünün etisini, anesini yaratkan jirin bile. Fezer bile. Fezer etiyanisini yaratkan jirin bile. O jırlap körsete. Alfred Yakşimes'te bile etiyanisini yaratkan jirin. Benim etinin zangar kulmak özü oynap özü jırlaydı. İneniki aramay. No, mana hazır eneyin elbette bu tapşırını qarıy. Jırlamasan dürüst bulmaz. Yine bizim tegençik diyetim iken. Bir iki yılgına barabir küylep alırga kerek bu orunda. Küylep turmam. Çünkü eğer de bunu küylep tursan bu tege maksus ezerlenip gelgen sımak. Bizim minimşe ezerlenip gelgen bu jırlarga deyip şuna ezerlengen men küylep turmayım çünkü yani ine yüzü bile min bilem bizning inenin o'zi aytmishi jırlap turaga vaqt bo'lmadi aning. U yugurib kunerdi ömür boyuna. No, tendvini qaray. Yaratib qara tendvini. Mana bizning fondda bir motor gına tapşırı var. Keng ko'ngil tapşırığı, o ko'pdan keyin Yani ismini hatırlamıyorum. 15 yıl elek düşürülgen. Mana şol fragmentni qaragaç o'zingizni yaş şakta Leysenni de yaş şakta körüp alırsınız. Hem sırau mınday bulaşak qaragaç men elbette siz indi azırak şunda şul şaklarga qaytıp mana soңғы 15-20 yılda Salavat nişik özgerdi meken? Anın fikri nindeyrak meken? Umumen özgerdi mi o? Men iş vaqtında yoldan. Bulay Qozonga qaytıp, Tatarstan'a qaytıp meni yolga turib kelmey. Men elbette men okuymayım. Çünkü özüm söylep algan yazmış, bu benim yazmış. Şuna göre meni olay meni jellerge falan öyle görmegiz. Men türlü kesipke kirip batkan Salavat. Şunun qayсы yakınırak şu kesiplerini? Kasıp degenden bir sene şişiratda men özümle iyi hem ata deyip Xizitten birinci kasıp o men ağayla başladı. İkinciden Anı Bardaş Ferdinand. Başta cevapla. Aya uzlaşlarda, hafta uzlaşlarda cevapla, okutuğu da cevapla, sanat dersleri de cevapla, şairler, kompozitörler, şöyle de cevapla, cevapsız iş bulmuyor bu dünyada. Anın birisinde bir min şunu bilen bakıttı, Allah birisine bir soğuşamağınlar. Mine etkenleri var idi. Bir kişi ayta, simiteri menden yaşıraktı. Neşepsin şu şey birini işleysin deyip sıradı bir kişi. Ne ismini etmeyeyim. Metem ayırma elani turu bitni metem. Men besinden 4 gün yaşırak bit. Ey üskanım dey. İlin uzğas 4 yıl bik kubuldu. Men şu kişinin etken sözlerin yaş göz aldıma giderim. Şundan da 15 yıl deyip ettikiz, men şu men soңғы bir 10 yılını yoğattım. Men şu bir 10 yılını nişletip gastrolleri ötkürüp unutkamam men. Şu şakı 10 yılını yoğattım. Dünya ko'p. Ma'nasiz turmush bilan yashapdagi kishi endi kimdir astag'firullah deb turmada o'tirib 10 yilini yo'qota, kimdir she'rlab atib 10 yilini yo'qota. Shu şaltırap, dübürdep, işlep yatkan diziden 10 yıl vakitimi yoğattım ben. Sizmi kaldım, dürüst söyleyeyim. Sizmi kalgansındır. Çünkü şundan da mına bu soңғы 10 yılda neşeme konsert verilgendir. O sanını sen bilesiniz mi? Yok mu? Yılına neşe konsert var? Tataristan bu işe etip durmayayım. Rusya bu işe etip durmayayım. En köp
гастрольдә йөрүче театр безнең театр. Бер елны булды, bir yılını bulgan %78 şutladık mısın? Урташа мына елына ничә концерт була? Урташа 120'den alıp 180'e şaplı konsertler. Көн аралаш концерт була. Көн аралаш. Кайсы бер көн икешәрдә булган концертлар булган. Берсен гаҗәпләнәсең. Берсен хәтерлим. Аны нишләп безнең теге татар бит инде ул акылы төштән соң ди 1 августдан башлап 5 сентябрьгә чаклы Камал театрын җырладым. Бер тәнәфессез үз тавышым белән. Фонограмма дигәнне белмибез. Ул вакытта да белмәдек, хәзер дә белмибез, Аллага шөкер. Чөнки ул халыкны алдау белән үзен алдау бер. 35 тамаша. 35 концерт куйдык. Ник кирәк булгандыр ул миңа шул чаклы. Шуннан соң инде больницага итеп салып куйгач, нинди аерма бар инде. 20 көн җырлап, 15 көн җырлап ял итне. 35 көн җырлап, 35 көн больницада ятны. Аның бер дә аермасы юк. Шуңа күрә хәзер инде әзрәк кенә акыллырак булырга тырышабыз, ләкин барыбер да шу эштән туктап булмый. Докторга язмасын да инде ул. Сәнгатьтә артист бер генә туктый. Мен туктап барам да, аннан соң тагын икенче сулыш алып тагын китәм. Андай бер юк. Артист төшеп кала икән абаймадан бер тапкыр. Ул икенче тапкыр менә алмый. Шуңа күрә халык ничек дип әйтим икән? Халык ул безне яшәртә, безне тәрбияли, безне ашата, гади халык. Шул вакытта ул ничек дип әйтим икән? Хыянат, иң зур хыянатчы халык. Менә бүген килеп чыга икән, сине үлә торган, сине үлеп ярата торган бер тамашасың. Икенче артист чыга икән, ул күчедә китә шул якка. Чөнки халык аңа бит залга халыкны куып кертеп булмый. Залдан халыкны куып чыгарып булмый. Ул нәрсә тели, шуны эшли. Шуңа күрә халык ул көч бер үлеп карасаң. Шул вакытта хыянат. Мин хыянат турында әйткәнем бар, минем газетта бер номерым бар. Хыянат турында. Ул кайда власть, кайда дуслык, кайда мәхәббәт, кайда акча, анда хыянат. Хыянатның башка урыны юк, шунда. Шуңа күрә хыянатның үзенең анда бер үз урыны бар. Аңа тоже әзер булырга кирәк. Чөнки хыянатсыз булмый бу тормыш. Менә бу хыянат дигәннән сезнең тормышта хыянатлар күп булдымы сезгә карата? Минем тормышта беренчедән мин иң курыккан гаилә хыянаты, иң курыккан әйбер гаилә хыянаты. Чөнки Илһам абыйның бик бер шәп сүзе бар. Мен күп тапкыр әйткәнем бар. Бәлки монда икәнне әйтә торган сүз түгелдер. Кирәкмәсә төшереп калдырырсыз. Ләкин Илһам абый бер тапкырда үзенең ничек яшәгәнен яшермәде, ничек көн күргәнен яшермәде. Бер-ике утырабыз. Ике генә. Шәй эчәсеңме дип сорадым. Мин килдек Камал театрына, минем репетиция вакытында аның гадәте шундый иде. Без куйган аппаратка килеп җырлый, без репетиция вакытта җырлый. Җырлый да, ай, без дә җырлаганбыз икән. Җин мәгънәсез аппаратка ди. Бу бит монда бер җырлап торасы, бу бит тавышын тартып ала бит бу аппарат. Хәзер нинди заманасызга килде дип миңа сөйләп утыра инде. Аны сахна артына кирдек, тәни грим бүлмәсендә шәй тәкъдим иттем. Шәй эчәсеңме дип сорадым инде. Апай килеш. Шәй эчмим. Шәй эчсәм ойныйм. Ойнырга куркам. Дөньясы кабахат ди. Менә шушы кыска гына 2 еллыкта нинди мәгънә. Чөнки хыянат дигән вакытта хәзер хыянат итәр өчен күп кирәкме? Дөнья кабахат, дөнья усал. Менә шундый усаллык, шундый явызлык эшләгән кешене кичерә аласыңмы? Юк, минем тормышымда булды. Бер соңгы берничә елда бәлки төптән үлеп карасаң, күптән актарып карасаң, бәлки гаип миндәдер. Ләкин үлеп карыйм, миндә гаип юк. Һәм кичерә алмыйм. Коръән буенча барасак, ул бәлки сабырлык кирәктер. Иң
матур сүз сабырлык. Ул Коранда язылган, без әйтелә бит, сабыр төбе сары алтын дип. Сабырлык кирәк. Сабыр Роза дигән бер ханым театрда эшли, гомер буена эшли, гомер миңа ярдәм итә. Аның әйткән сүзе бар. Мин аның сүз дип сөйлим инде. Ул да бәлки кемдә ишеткәндер. Иң яхшы сүз әйтелмәгән сүз ди. Шушында вакытында түзеп әйтә алмыйча калсаң, ул аның ни булмый. Ул әңгәмә үсмәячәк. Аның дәвамы булмаячак. Шунда онтылып калачак. Күп вакытта чак кына түзә белмибез, чак кына сабыр була белмибез. Мин гомумән сабыр кеше түгел. Мин кай вакытта үземнең кыланышларым үзем гарьләнәм. Информация күптер бәлки. Яшәргә тырышабыздыр инде. Бәлки кирәгеннән бәлки үземнән миңа язмаган әйберләр эшендә бәлки баш ватандыр. Шуңа күрә сабырлык кирәк. Кеше үзе бәя куярга тиеш. Аның бана шушында аның Алла Тәгалә әйткән ике, менә синең шунда дип. Аны чыгып булмый. Аны чыгар өчен башны бәреп пешерә кирәк. Чыгып буладыр бәлки, ну башны бәреп пешеп, аның бәреп пешкәч аны кемгә кирәк синең башың? Шуңа күрә яши акыл керә, фикер үзгәрә. Кай вакыт фикер үзгәрә, кеше үзгәрә, дөньясы үзгәрә, заманасы үзгәрә, фикер үзгәрмичә мөмкин түгел бу шартларда. Менә концертлар бит инде бик күп дип сөйли башладык. Ел сайын Салаватның концертын көтәләр, чөнки бер яңалык була, бер ниндидер тема, шул темага тугры калып программа төзелә. Шул концертларда син үзең режиссер да, сценарий да синдә, ул менә шул профессионал булмауыннанмы, ләкин инде ниндидер икенче җавап бирәсең. Профессионал дигәндән җыр буенча мине профессионал дип атарга бер кемдә хакы юк. Чөнки мин җыр буенча укымадым. Режиссура буенча мин профессионал. Минем ике институтта, ике белемемдә режиссура буенча. Шуңа күрә мин любой режиссер белән бәхәсләшә алам. Кайсы театрның режиссеры килсә дә бәхәсләшә алам, чөнки мин аның законнарын беләм. Чөнки тормыш законнары белән театр законнары бер. Аны үзгәртеп булмый. Аның теге ниләрдәге үзгәреш, теге әйтемнәрендә генә. Җырчы бәлки җырчы түгел, бәлки җырлаучы. Үзең турында шулай әйтәсең. Шулай дип уйлыйм, җырлаучы. Теге регалиялар мин әйткән идем тапшыру башында, бик күп мин аларны төзеп китсәм узакка китә дип. Ләкин менә берәй-берне әйтмичә кала алмыйм. Милләтнең йөзек кашы син. Бу минем генә сүзем түгел, гомумән менә күпме татар бар дөньяда, һәммәсе Салаватны йөзек кашы дип әйтә ала безнең милләтнең. Милләт турында сүз чыкканда иң борчыган мәсьәлә сезнең өчен бүгенге көндә? Бу без әйтеп кенә эшли торган сүз түгел. Бу зур мәсьәлә, бу кызганыч, бәлки мәңге хәл ителмәслек мәсьәләдер. Чөнки булай да Россия уртасында яшәп, шу зур держава уртасында яшәп, мондый хәлгә килеп яшәп ятуыбыз ул начар түгел. Ну, бу белмим, бу тарихи әйбер, бу зур әйбер. Бу мәсьәләгә миңа калса бәйләнеп торырга кирәк түгелдер. Һәр милләт үзен милләт дип саный. Unutmaска кирәк. Менә без әңгәмәнең башында башладык бит. Сүзне. Гаиләдә булмаган тәртипне илдән сорап булмый дидек. 3 балам бар. Берсе русча сөйләшә, берсе английча сөйләшә. Татарча матур итеп сөйләшеп булмый. Өйдә булмаган Мөхитне минишик халыкка булай булыгыз, булай кирәк дип. Һәр бик гади мәсьәлә менә минем калса. Әгәр дә шушында ни чыкса, әйтик, бер закон яисә бер нинди булса, берәсе бу сүзне кычкырып әйтсә, әйдәгез әле җәмәгать тәртип салыйк ала дип. Тәртип салыйк һәрберебез үз йортыбызда.
Бәлки шуннан башларга кирәктер инде. Ул уртак эшне эттә җыймый дигән сүз бар бит. Менә без милли мәсьәләгә калсак, ул бар уртак эш. Теге күп бер эшлибез, эшләдегезме, эшләдек. Эшлисезме, эшлибез. Biz шундый, biz отчет бирәбез. Башлыкны чәчкәнче без аны җыеп куябыз. Юлларын салганчы уже отчет бирелгән. Без шундый яшибез. Бездә ничек дип әйтим икән бу? Безнең мин Россия һәр вакыт эксперименталь ил булгандыр дип уйлыйм. Ә миңа калса, концерт ахырында әйткән сүзең нәкъ менә шул сорауга җавабыңда. Син әйтәсең, бер-берегезне саклагыз. Чөнки үзебезгә генә кирәк без татар халкы. Без татарлар үзебезгә генә кирәк. Без бит ничек дип әйтим икән? Biz Россияда эксперименталь ил. Яңа дару чыкса бездә эксперимент. Безгә җибәрләр, без барында ашыйбыз, барында йотабыз, безгә җитми. Бер генә мәсьәлә, ничек тә булса үзебезгә үстермәскә, эшләмәскә өйрәндек. Эшәргә өйрәндек. Алдашырга өйрәндек. Шуңа күрә бу һәр кешенең үз кулыннан. Менә хәзер шуны киресен эшләп карыйк. 100 елга ялгышкан без икән, менә 70-80 елга алдашкан без икән, шул ук ел кирәк баша кирәк кайтырга. Аны ләкин бер әйбер бар. Әйткән белән әйтмәгән бер түгел. Бу турда әйтергә кирәк, бу турда сөйләргә кирәк. Башка şey ярамый. Сез бик көчле шундай юморлы хисле кеше, юмор хисле кеше. Минем белүемчә инде, чөнки менә сөйләшкәндә көлүп алабыз, көлешеп алабыз, чөнки һәр ситуациядә ниндидер бер мәзәк табасыз. Кеше беренчедә миңа күп киләләр. Менә сезгә бик каты ямсыз пародиялар ясыйлар. Сез шуңа ничек шуңа түзеп торасыз дип. Мәйтәм, ул бит бушка. Ул әйберне башка милләт халкы акча түләп эшләтә үз турында. Менә мине кемдер сәхнәгә чыгып макты икән. Халыкта нинди дә булса берни уяна. Начар фикер. Тагын үзен мактата инде. Ул бит аны мин мактата дип уйлый. Шуңа күрә мин бит юмористларга әйтәм. Иң ямсыз чагымны, иң ямсыз урыннарны уйлап чыгарып сөйләгез. Миннән көлгән кешеләргә мин просто рахмәт әйтәм. Үзең түләргә әзерме? Бушка бит ул. Күп милләт, кайсы милләт түләп эшләтә шушы әйберне. Ләкин менә әгәр кеше үзеннән үзе көлә ала икән, ул интеллект турында сөйли. Чөнки менә әгәр юморны, үзенә карата юморны кабул итми икән кеше, демәк аның тәрбиясе җитми, аның интеллекты җитми. Бу бит менә шул интеллектның бер күренеше. Әй, көлә белү. Үзеңнән көлә белү ул беренчедән бик нык зур көч таләп итә, беренчедән. Аның өчен бит үзең турында нидер әйтер өчен, нидер көлдер өчен, кешедән көлдер өчен, мәсәлән, матур итеп көлдер өчен, син ул кешедән бик күпкә акыллырак, ул кешедән бик күпкә күбрәк эш эшләгән кеше булырга тиешсең. Син аннан да начар булып яшәп, син аннан көлеп утыра алмыйсың бит инде. Кеше үзенең урынын белергә тиеш, бәясен. Һәм тәнкыйтькә дә шундый карашың шулай бит? Тәнкыйтькә мин бер сүзсез. Ләкин тагы да шу сүзгә ләп кайтабыз. Ул бит мине тәнкыйтьләгән кеше, ул миннән өстенрәк булырга тиеш. Ул миннән акыллырак булырга тиеш, миннән шибәррәк, миннән байрак, миннән тазарак, миннән көчлерәк булырга тиеш. Менә шу әйткән фикерләр берсе туры килми икән, аны мине тәнкыйтьләргә хакы юк. Менә миңа бүген Илһам абый бәрәс әйтә икән. Син инем булай дип. Шунда бастан урынына егылам мин. Чөнки аның сүзе миңа закон. Менә бер бездә бит инде хәзер шундый җырчылар бар. Кызганыч, аны теге җырчы дип әйтсәң, хәтерен калдыр. Илһам абыйның сүзе инде. Җырлаучылар күп, җырчылар юк ди. Алар исәнәшми күбесе. Син менә 700 җырчы дисең татар эстрадасында. Ул кадәр күп кирәкме соң? Һәм кем аны санагансың? 700 грамм икән соң ди хәзер. Син үзең саныйсыңмы? Бер елны 500 ел. Ничек санагансың син аны? Не санаткан бит инде. Мен әйтәм бит, мен сәхнәгә чыгып, нинди дә булса бер статистика белән кызыксынмыйча. Менә мин хәзер ул сүзләрне әйтмим. Менә бер заманы дини мәсьәләләргә калган вакытта, ничә мәчет бар дип әйткән вакытта,
кайсы программа икән хәтерләмим, бер 7-8 ел элек Татарстанда 54 мәчет бар иде. 54 мәчет. Һәм Татарстан буенча 1200 мәчетләр һәм мәхәлләләр бар иде. Менә хәзер ул статистиканы миңа хәзер табып яңартырга кирәк. Безнең ул яктан Аллага шөкер безнең әле ярай дингә әйләнеп кайттык. Әле ярай дингә Алла Тәгалә шаныш артты. Мәчетләр төзелә, кеше мәчет йөри башлады. Чөнки кеше нидән дә булса куркырга тиеш, нәрсәгә дә булса ышанырга тиеш. Шу икесе булмаса, ул кешедән бөтенләй күтүп була. Закич, мен эстрада турында сүзне кузгатам гына, сен шунда ук шуып китәсең. Әллә шулкая биздең микән шул эстрададан, Эстрададан дөрес әйткән вакытта анан бизерлек тә. Ничек дип әйтим икән? Ул тамашачыда, менә бит тамашачының зәвыгын аңа булмый бит. Шундый зур шәп тавышлы җырчыларга зал җый булмый. Исең китә, зал җый булмый. Мен аны кеше баласына алай дип әйтергә ярамыйдыр инде. Теге бик ямсызлап әйтергә дә булдыра алам аларның кем икәнен. Ләкин ул монда телевидение кирәк бер түгел. Халык шуңа бара вакытта. Димәк, андыйларга кирәк. Ләкин шушындый кешеләр алар аңласыннар иде. Что алар сәхнәгә чыккач, ни дә булса бер барыбер да тәрбияви бер барга тиешләр. Әгәр дә аның даже шу үзенең начар уйнавы, начар җырлавы белән дә кешегә алалай икән сәхнәгә, авыз зырып кына кайтып китәргә түгел. Нинди берсе мәгънәле бер сүз әйтеп, халыкка әйдәгез җәмәгать, без татар булай итик, тигеләй итик, без соңга вакытта булай итеп башлагак, булай дөрес түгел дип битерә алсалар да, барыбер да әйткән әйтмәгән бер түгел. Тәрбия шуннан башлана инде. Димәк, сен менә бу артистларга, җырчыларга карата аларның тәрбия функцияләре дә бар. Һәм артист, һәм сәясәт дигән әйбергә битараф түгелсең. Ә сен үзеңне сәясәтче дип саныйсыңмы? Мин саныйм. Мин үземне, менә куркыныч әйтәм, үземне бик зур сәясәтче дип исәпләйм. Ләкин минем бәлки әйткән сүзләрем бәлки кирәкле органнарга барып җитмидер, бәлки югары властьлыкка барып җитмидер. Ләкин мин халык белән эшлим. Мин халыкка әйтәм. Чөнки бөтен әйберне хәл итә халык. Сәясәттә мин үземнең урынын беләм. Һәрбер менә дусларым бар, министрлар арасында да бар, җитәкчеләр арасында дусларым бар. Мин аларга үз фикеремне әйтәм. Менә ник булай әйтмисез дип әйтергә мөмкинлегем бар кай вакытларда. Депутат буласың килмиме соң? Депутат була. Тәҗрибә, Беренчедән мисаллар да бар. Беренчедән менә мин депутат булыйм әле дип әйтеп барсаң, бәлки дөрес түгелдер. Аны күп кеше әйтәчәк, әйе, моңа шул гына җитмәгән инде дип әйтәчәкләр. Юк, ул бит халыкның Миңа калса, моны хөкүмәт әһелләре тәкъдим итәргә тиеш. Менә без уйлыйбыз, менә шулай, сез бу созывта депутат булсагыз, безнең милләткә, безнең Татарстаныбызга файдасы булыр дип. Димәк, алар миннән файда күрмәйләр. Шуңа күрә мин депутат булыйм әле дип. Ялым килмисең инде, әйме? Мин дөрес түгел. Беренчедән минем безнең миссия, депутат миссиясыннан түбән түгел. Безнең сымак, без йөргән татарларны җыеп, көн сайын 1000 татарны җыеп, үз сүзебезне әйтә алган әле бер депутатны белмим. Мин көненә 100 концерт куям, 100 мең кешегә мөрәҗәгать итәм бөтен Россия буйлап, регионнар буйлап. Шуңа күрә мин үз урынында сәясәтче һәм мин теге аерым бер депутат. Мустақил бер депутат. Үзем әйтәм, үзем сөйлим, үзем тыңлыйм. Шул. Салават Закич, бер мәкалә таптым менә бу интервьюга әзерләгәндә, күлдем инде үземчә. Салават Фатхетдинов создал в Казани башкирскую мафию дигән исеме шундый. Беренчедән, мафия дигән сүз ул начар сүз түгел. Мафия дигән сүз каш инде урамга чыгып китеп, бөтен теге киртә башын сындырып, теге кеше авызына сугып йөргән егетләрне мафия дип атый башладылар. Ул дөрес түгел. Ул мафия дигән сүз ул
Акыллы, бердәм кешеләрнең бергә җыелып эшләү дигән сүз ул. Бер фикердәшләр. Менә без синең белән ничә ел бергә? Мафия. Без уже икебез бер мафия. Шуңа күрә әйтәләр икән, миңа Миндешевич бер заман булай дип әйтте. Үзеннән сорарга мөмкинсез. Син дә бер артист турында сорый. Син бу кешене кысасың икән дип ишеттем. Дөресме соң ул ди? Әйтәм, дөрес түгел Миндешевич. Шуннан соң бу Башкортстаннан килгән артист. Син ди моңа ярдәм ит ди. Син обязан бу кешегә булышырга ди. Башкортстан татарлары деген милләтне мин уйлап чыгармадым. Аны син уйлап чыгардың ди. Уйлап чыгаргач, озагына чаклы эшләп битерди. Шуңа күрә Акыллы кеше сүзе. шуңа күрә бәлки мин кемгәдер әзрәк кенә шелтә ясарга итсәм, яисә каядыр катырак итеп әйтсәм, ул яхшылык өчен генә. Мин кешегә көнләшмим. Көнләшү ул дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә һәр кешенең үз урыны, һәр кешенең үз тамашачысы, үз фикере. Теге урыс әйтмеше, насильно мил не будешь дип әйтәләр бит. Шуңа кебек теге аны кешене куркытып кына үзеңә мәхәббәт яисә хөрмәт яулап булмый. Әгәр дә атаганнар икән шулай дип атасыннар, бәлки теге кинодагы сымак булмасын инде теге. Изаурадагы просто Мариядагы мафия дип уйламасыннар. Ләкин татар һәм башкорт җырының аермасы бар диләр, синең фикерең. Бар. Бер башкорт та татар җырын җырлый алмый. Бер татар башка җыр җырлый алмый. Аны Уканнан килә димәк. уканнан килә күрәсең. Анда икенче мелизмнар, анда икенче резонаторлар эшли. Анда белмим. Әгәр дә башкорт җырын җырлый алса, гомерендә бер тапкыр Илһам абый җырлап карар. Ул аны җырлый алмый. Якына килә алмый. Шын башкортча әйттереп. Шын башкортлар ул әлләрендәй диапазонда әлләрендәй ноталар, югары ноталарны алып җырларга мөмкин. Татарның олылын тузаны җырлый алмый ул. Мин бит конкурста хәниш ел бергә утырабыз. Мин көләм алардан. Бу кан. Бу моны күрәсең бүлешергә ярамый. Спорт турында сөйләмәсәк, дөрес булмас бит, әйме, Салават? Чөнки спорт дөньясы ул синең бер аерым бер дөнья. Менә спорт, автоспорт, син бит инде 3 тапкыр Россия чемпионы булган кеше. Аңлавымча, автоспорт синең өчен ул ниндидер максатка ирешү. 50-50. Мин булай дип әйттем. Кайсысына күбрәк куясыз? Сәнгатькәме, спорткамы? Мин әйтәм, 50-50. Юк, спорт менә синең өчен ул максатка ирешүме? Үзеңгә нәрсәдер Үзең нәрсәдер теге ул бит формада буламы, ял итүме, или нәрсәдер менә үзеңне тоюмы менә шул. кемдер балыкка китә менә мәсәлән. Кемдер балык тота. Тотамы, тотмаймы китә ул шунда. Яшәп йөридер, китә ул балыкка. Ширдер ул синең, автоспорт. Бәлки ширдер, ләкин матур шир. Менә хәзер минем арттан малай китте. Рөстәм 2 тапкыр Татарстан чемпионатын отты. Уже 12 яшьтә ул 2 тапкыр Татарстан чемпионы. Россиядә без быел бик уңышлы чыгыш ясый алмадык. Рөстәм 4-нче урында калды. Алар 30-40 кеше бер класста. Шунда минем малай 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда йөри. Бу спорт шундай, ул тимер, ул бит аны техника аны белеп булмый. Рөстәм 6 стартның 2-сендә генә финишировать итте. 4-сендә Алла Тәгалә бирмей финишны. 2 тапкыр килде финишка, берсе Воронеж шәһәрендә, берсе Бөгелмәдә, 2-сендә беренче килде. Кайсы берләрендә беренче бара, икенче бара, я ватылып кала, я сүнеп кала, я бәреп чыгаралар. Мин моңа үзем сөендем. Чөнки 9-10-11 яшендә малай җиңү ялап күнегә икән, ул җиңелүне кабул итмәячәк. Мен әйтәм, улым, менә Алла Тәгалә сиңа әйтә, иртәле сиңа дип әйтә. Җылы инде, менә бит 200 метр калды, 100 метр калды. Мәйтәм, димәк шулай кирәк. Үзем эштән сөенәм. Җиңсә, менә шу 6-сында җиңсә, ул бит башкача җиңелүне кабул итмәячәк. Шуңа күрә җиңүгә караганда
аның өчен әле файдалырак. Файдалырак, әйе. Мин шулай дип исәпләйм. Безнең Салаватта кунакта исемле тапшыру бар иде бит. Мин ул тапшыруны сагынам. Сагынасың. Эчкерсез, гади, нәрсә теләгән шуны әйтә алган тапшыру иде ул. Аны миннән бик күп тапкыр сорадылар, ни өчен дип җитешә алмыйм. Assalamu alaykum, hörmətli Tataristan Яңа Гасыр каналын караучы тамашачылар. Хәерле көн, хәерле кич, хәерле иртә. Тәүлекнең кайсы гына вакытында безне карасагыз да, сезнең белән әлеге дә баягы шул тапшыру, Салаватта, яисә Салават кунакта тапшыру. Бүген безнең чираттагы кунагыбыз Флора апа Сөләйманова. Исәмсез? Чәй? Чәй. Пожалуйста. Менә миңа театрда менә шушы интервью бирер өчен монда килеп 55 ел эшләргә кирәк булды. Салазакич, мин эзләгәндә интернет шелтәрендә почти неофициальный сайт Салавата Фатхудинова дигән әйбергә Сразу җавап бирәм. Минем бер тапкыр сайт булмады. Булмаячак та, һәм кирәге дә юк. Кирәк кеше мине әллә каян китереп таба, минем телефоным бөтен дөнья белә. Теге 01 дигән смак минем телефоным. Телесәкем шалтырата ала миңа. Димәк, шул сайтларга бар беренче фанат бар. Күп вакытта аларның мине фикерне әйтәләр. Менә булар шын фанатлар. Менә хәзер кичкенә генә тест үткәрәбез. Менә шул сайттан алган мәгълүмат туры киләме, юкмы? Кызык менә, кызык өчен генә. Ин яраткан ризык кыстыбый. Хатын эшләгән. Ләйсән пешергән. Ләйсән пешергән. Шулаймы? Автомобиль Jeep Mercedes дигән. Менә шушыңа барып җитеп булмады әле. Мине күрәсең, минем дусларда барысында Jeep Mercedes, шуңа күрә хыял булгандыр инде минем, язып куйганмындыр. Минем өчен бүгенге көндә иң яраткан машина зур машина. Концерттан чыккач та bütün костюмнарын төяп, шунда bir матрас җәеп, телевизорны кабызып, 1000 километр йоклап бара мин. Иң яраткан ял итә торган урын Чехиядә Карловары дигән. Чехия Карловары и Латвия Юрмала. Һәм хобби турында. Нәрсә дип әйткәннәр микән? Үзең нәрсә әйтәсең? Хобби, мин спорт. Мылтык дигәннәр менә. Мылтык җыясың шулай син. Мылтык түгел. Или шул охотничий ружье дип. Дөрес генә әйтмәдем. Пышаклар. Пышаклар. Меңнән артык иде кашандыр. Мин олай бердән туктадым. Музей бар. Пышаклар музее. Миңа бер тапкыр сәхнәмәләрдә менә Салазаки сезнең шундый не бар икән, хобби пышак җыясыз дип әйтеп пышак ташыйлар инде. Аннан соң сәхнәгә чыкканса, кисәгә тыгып чыган бер тиен акча, аны без сатып алырга кирәк. Сәхнәне бирәләр дә инде. Мен акча бирәм, шулай пышак җыя башладым инде. Бик күп пышак китәрә башлагач, мәйтә минем хобби үзгәрде, бәдәм хәл мин машина җыям дидем. Шуңа котылдым, хәберсе бер әйбәп килми. Машина бүләк итмиләрме? Юк. Бәлкем берәрсе ишетеп Mercedes бүләк итәр. Хыялланыйк. Һәм киләчәккә планнар турында менә шул сайтта продюсер булу хыялы бар икән дип язганнар. Белмим мин продюсер дип аталам икән. Менә бүгенге көндә яшерен батырын түгел, фамилияләрен атап чыксаң да уят түгел. Бүгенге көндә иң шәп артистлар минем укучылар. Мин аларны чыгарып җибәргән вакытта әйтәм, сез минем өчен вечный студент. Миннән котылмаячаксыз бер вакытта да. Җавап бирәчәксез һәр бер эшләгән эшегезгә, һәр бер гамәлегезгә җавап бирәчәксез. Атнасына бер тапкыр хәлне сорагыз минем. Шулай дип тегеләрне застав итәм. Укытышында хәлем белмәгәч, укып чыктыгыз да кайтып киттегез. Ал ярамый бит. Менә бу укытучы хисе чыннан да шул кадәр тирәнме синдә? Син үзеңне укытучы булып тоясың? Мин бит математика укытмыйм. Мин
укытучы дип үземне ничек хис итәм? Мин артистны сәхнә артында яшәргә өйрәтәм. Сәхнәгә чыгып 1 сәгать җырлау, яисә 1 солянкада чыгып 2 җырны җырлап чыгып китү, ул эш түгел. Сәхнә бик матур бит, алды бик матур. Бардык елмаябыз, инде генә күлмәк кимибез. Сәхнә артындагы начарлык, кабахәтлек, андагы хәерчелек, андагы мискинлекне күрсәң, аларны җәлеп җыларга мөмкин. Артистның кадеры юк. Артистның кадеры юк, мин шуңа ичим поша. Үзләре артистны берни сәчә алмыйлар. Менә телевизорны, радионы, музыканы сүндереп, бер атны яшәп кара кирәк. Яңалык картаңнап кына. Кеше акылны язышак. Шулай булгач бит инде кешенең кадерен белергә кирәк. Әгәр дә артистның хезмәте кирәк икән, без инде рухи ризык бирәбез икән кешегә. Ул бит җавап булырга тиеш киресенчә. Шуңа күрә мин аларны өйрәтәм. Бик кадерле, хөрмәтле кешеләр булабыз дип уйламагыз. Үзегезгә хөрмәтле, үзегезгә ясамасыз, сезгә бер кем ясамый. Дип әйтеп, сәхнә артындагы авыр тормышка яшәргә өйрәтәм. Менә шушы яктан үземнең укытучылыгымны әйтәсем килә. Салават, бу соңгы сорау була. Соңгы дип әйтмә. Йомгаклау. Йомгаклау сор. Йомгаклау сорау була. Менә җырламадың инде, җырламыйм дидең, аңладым. Монда бу эфирга. Аңа беренчедән аңа ине ышанмаячак. Ине ышанмый. Ләкин барыбер менә 55 яшеңдә синең әйтик соңгы арада ниндидер шигъри юллар беләнме, әйтем беләнме, ниндидер бер шундый күңелгә уелып калган бер фикер бәлкем бардыр. Әйтем, халык әйтемеме, ниндидер тәҗрибәме, нәрсәме, менә шундыйрак бер фикер әйтсәң, тапшыру ахырында ул тамашачыга да булыр иде, бер мөрәҗәгать сыман. Үзеңә дә шул фикердә нык басыр өчен. Артистлар исеменнән әйтсәм, мин әйтәсе сүзләрне, фикерләрне барында әйткән сымак. Biz көчле халык. Вакытлыча югалган халык. Бу барды вакытлыча. Әле тубыкланып торган җирдән әле аякка бастык кына. Шуңа күрә шушы юнәлештә барсак, Алла теләсә, безне 3нче мәркәз дип атыйлар Россияның. 2нчеме, 1нчеме әле ул турыда бәхәс. Biz ilimiz matur, Tatarstan matur biz. Bunu min rəxətləndərib əйтə alam, çünki minən də küp qəstərləri şartısı yox. Min ələyən olub qayıtdım Moskva, Sankt-Peterburg yaxlarında. Jılıslar geldi, qaytası gelib. Kişi kişini bilmey, kişi kişini tanımay, bir kişiyə bir şey kirekmey. Biz barbar ideal deyib əйтə almayım. Ул бер идеал була алмый. Ләкин бүгенге көндә шын мәгънәсендә үзеңне күрсәтергә, яшәргә, эшләргә бөтен мөмкинлекләр бар безнең Татарстанда. Ягъни ил дип атыйм. Безнең илебез дип, бәлки кемгә ошамыйдыр. Татарстан иле дип атыйм мин. Татар халкы кайда гына яшәсә дә, аның кыйбласы Татарстан, мәркәзе Казан. Шуны белеп яшәсәләр, Алла бирсә бар дип булачак.